Мин Илназ Харисов, Татарстан Республикасының Ак каласы Ярчалы шәһәреннән. 29-нчы татар гимназиясендә белем алам. Шул ук вакытта Салих Сайдашев исемендәге 6-нчы музыка мәктәбенең баян һәм вокал бүлекләрендә дә белем алам. Мин бу фестивальләргә бик озак әзерләндем. Без миңа костюм тектердек. Укытучым белән бик озак җыр сайладык һәм ул җыр белән эшләдек. Үземнең җиңүемне белгәч, мин бик шатландым һәм сөендем. Фестивальнең гала концертында чыгыш ясау минем өчен бик зур дәрәҗә булды. Сәян фестивалендә мин Илһам Шакиров репертуарыннан татар кызы җырын, инде үзгәреш җиле фестивалендә Айдар Сөләйманов һәм Әминә Муртазина белән Әссәләмү галәйкүм җырын башкардым. Юк, минем тамашачы алдында зур сәхнәләрдә чыгыш ясавым бик күп булды. Каушадым. Аллага тапшырдым да чыктым. Мин баянда 6 яшьтән уйныйм һәм фортепиано бүлегенә дә йөрим. Минем саксофонда уйнарга өметем бар иде. Яңа елда Кыш бабайдан мин саксофон көтәм. Мин Илсия Бәдретдинова белән дуэт җыр башкарырга телим. Ул карындашым китабым җыры булыр иде.